TMTV премиясына дәгъва кылучы җырчыларыбыз гадәттә сәхнәдә үзләрен бик иркен тоталар. Ә сәхнәне аш бүлмәсенә алыштырсак, нишләр иде алар? Ансын тәмле көрәштән карагыз. Алдагы тапшыруыбызда популяр җырчылар Мөнир Рахмаев һәм Илвина микрофон урынына кашык, пычак һәм чәнечке алып тәмле көрәшкә киләчәк. Шимбә көндезге сәгать 11-дә TMTV каналында тәмле көрәш карыйбыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.